Сәлем, yanımda Равит Батулла, Татарстанның халық язучысы. Һәм бүген без кайсы төрки тел дип аталган уенны уйнаячакбыз. Assalamualaikum, isen sağlarmısınız, aralarmısınız? Яш буын, олы буын белән ярышачак бүген. Безнең арасы күп түгел. Күп түгел. TRT Ana Haber Bültenindesiniz. Hoş geldiniz. Күрсәтәбез. Azerbaycanlar yaxşı deyirlər, Türkler iyi deyirlər. Siz deyimmi, син deyimmi? Sen deyin, xanlar bir-birisine sen deyin. Zаңға сәйкестігін қадағалайды. Мен былай яздым инде. Қазақша сөйлесесіз бе? Түсінесіз бе? Түсінем. Қырғыз ретіндегі эс алу жайы. Ничек кайсысын яхшырак аңлыйсың? Кыргызмы, казакмы? Батулла жеңе. Atatürk'ün oң қолына отыралар. Ақсуралар, садрилар. Türk'нің түріклігін өзіне көрсетелер. Эфирда Чене Хабарзенич башлагыларымыз студия. Чувашла калажадыңды? Yok. Виш яхмақ пәртабан çürek pazar verince. Türkmen tilinde kuzu kulak, beren kulak деген söz. Сахип Герей zamanında Doladan Kırım'a getirilген. Құрметлі жамауат Қабартымалқар телеканалда Tavlarga degenini alар tavlaga de. Уртак тил чыннан да булган микән элек? Dolalar bütün işi bir-birisine oңлаған. Antropologi сырайы. Менә шунда мәшәем сахаларга күз төшерсәк, Нақи Сәмбет де мен айткені бар. Қарақашылар деген ноғайлар бар. Рух деген әйбір бар бет әлемде. ол туған жеріне қайтты. әдәби диалектны алсак, о бит Миша фонетикасы кушылган кебек ни белән? Татар милләте юк бит. Керәшен теле иске сүзләрне күбрәк саклаған. Батый үзе дә христиан булган, инде Кубрат ханда Бакча сарайда, Занжирда мәдрәсәдә бик күп Казан татарлары укытучы булып эшләгән. Гасправлы бит. Жизни безгә. Үфе урамдары буйлап текә сетили машиналарында. Башкорт, татар бер милләтме? Мәҗит Гафури, Мустай Кәрим, Сәфи Кулаш. Без шул кадәр игезәкләр ки, без бүркүт. Азатлык өчен көрәшләр. Казан җыгылганнан соң 30 ел баш күтәрә халык. Ләкин бездә менә ул кабиләнгәләрне нигә кабул итмәделәр икән ул заманда? Табигать. Табигать. Рейси парын хемчектең түрі еді. Кеше сүзе кижи була, кижи. Уртаклык якынна яша бар бу. Булган заманында. Кан туганнарыбыз, дин туганнарыбыз, тил туганнарыбыз, тарих туганнарыбыз. Безнең риваятларга караганда, төрки халыкның башында ана бүре тора.